юынмыйча әнисен интектерә. Суга якын бармаса да, мин юындым, дип керә. Бүген чынлап та юынган, күзләре әйтеп тора. Шуңадырмы, әнисеннән матур сүз көтеп тора. Әнисе һич тә ышанмый, чөнки улы кап-кара. Сәлим әйтә, ышанмасаң, сөлгене барып каралап утыра. Идән тия-тия, улый, акыра, кая булган минем бер оегым, ди, хәзер өшер инде бер аягым, ди. Бөтен кеше эзли сыңар оекны, табылмый. Әйтерсең, эзлибез юкны. Әниебез тирги, Самат башын игән, ике оегын да бер аякка кигән. И кызык мәктәптә, уйныйбыз, көләбез. Мәктәптә чакта без нишләргә беләбез. Качышлы, сугышлы, сыйныфлы уйныйбыз, тик күпме уйнап та барыбер туймыйбыз. Кайчакта төртенеп, төртешеп, тиргәшеп алабыз, берничә төркемгә берләшеп алабыз. Алай бик кыендыр, алай бик көйсездер. Көн буе сез ничек армыйсыз дисездер, дисездер. Валлаһи дип әйтәм, малайлар дөресләр, хәл җыеп алырга әле дә усал бүрегә юлыктым мин төшемдә. Ярый әле уянганмын иң куркыныч төшемдә. Бервакыт минем төшемә хәйләкәр төлке керде. Үзе шундый куркак иде, бигрәк көлке керде. Ә куяннар киресенчә, гел батыр була төште. Әллә нинди мәзәк хәлләр керә дә тора төшкә. Төш ул бөтен хайваннарны хәйләдә, көчтә сыный. Филнең генә кергәне юк. Чөнки фил төшкә сыймый. Сыймый.